Һандуғас. Борын заманда бер ауылда бик бай сәүдәгәр яшәгән. Уның байлыгының игелә, сигелә булмаган. Өйендәге келәмдәре Персиянан, һавыт-һабалары Кытайдан алып кайтылган булган. Сәүдәгәрнең өстендәге еләне Төркиянән, хезмәтчеләре Һиндстандан алынган икән. Кайда гына барһа ла, ул үзенә истәлек өчен берәй нәмә алып кайта торган булган. Сәүдәгәр өендә бер һандуғас яшәгән. Һандуғастың ситлеге алтындан эшләнгән, түбәһе буяланан булган. Ситлегенең идәнендә лә алтын ком һибелгән булган. Һандуғасы өчен сәүдәгәр бер нәмәһен дә кызганмаган. Иртән дә, төш вакытында да, кисен дә хезмәтче һандуғас өчен халкын һауды көмеш һавытка һалып, орлыктарны гәрәбә батмуска һалып килтергән. Шулай итеп һандуғас бер кайгыла күрмәенсә, йырлап көнен узгара торган булган. Йырлауга ул осталарның да остаһы булган. Бердән бер көндө сәүдәгәр үз эшләре менән сит илгә китергә йыйынган. Был турала һандуғас белеп калган да, хуҗаһынан булай дип һораган: "Хуҗам, һин минең менән һәр вакыт яхшы мөгамәлә булдың. Нимә һораһам да, шуны бирдең. Бер һорауыма ла, теләгемә лә каршы килмәнең. Был юлы ла минең теләгемде үтә инде. Һин минең туган илемә бараһың. Унда асыл емештәр үскән бер бакса булыр. Шул баксала минең барлык тугандарым яшәй. Уларны эзләп табып, миннән бик күп сәлам әйт. Минең һау сәламәт икәнлегемде, бер төрле лә авырлык күрмәвемде белдер" дигән. Һандуғастың был теләген үтәргә хуҗа үзе биргән. Озын юлга сыккан. Бик күп көндәрдән һуң ул был илгә килеп иткән. Хатаһы нәмәләрен һатып, алаһаларын алып беткәннең һуңында һандуғас әйткән баксаны эзләп тапкан. Бакса шул тиклем матур, әйтеп тә, һөйләп тә бетерерлек түгел ти. Баксала үскән агастар күзең явын алып тора, агастагы емештең иге-сиге күренмәй ти. Һава хуш ес менән тулы ти. Һәр агаста һандуғастар һайраша. Уларның тавышына бөтә бакса күмелгән ти. Был баксага килеп ингәс, сәүдәгәр хуштан язган да, бик озак ни өчен килгәнен онытып ултырган. Шул сак уның каршыһына килеп, бер һандуғас һайрай башлаган. Ул шул тиклем матур һайраган, сәүдәгәр был минең һандуғастың кустыһы дип уйлап, уга мөрәҗәгать иткән. Тыңла әле, һандуғас, минең өйдә, алтын ситлектә, һинең агайың яшәй. Ул һиңә лә, башкаларыгызга ла күп итеп сәлам әйтеп ебәрде. Бик яхшы яшәгәнлеген, кайгы хәсрәт күрмәгәнлеген белдерде. Сәүдәгәр һөйләп беткәс, һандуғас атып төшергәндәй ергә йығылган. Сәүдәгәр нимә эшләргә белмәй икән. Иңкәеп һандуғаска караһа, ул инде тын да алмай, канаттарын яйып, авызын асып, үлеп ята ти. Юкка мин буга агаһы тураһында һөйләнем. Кайгыһынан үлде ахыры. Дип сәүдәгәр үҙенән уйлап алган. Ул үлгән һандуғасты алган да ситкә ыргыткан. Һандуғас ергә барып бәрелеү менән киренән терелгән дә осып киткән. Һайрай күздән дә югалган. Сәүдәгәр кыскырып караһа ла, һандуғас кире әйләнеп килмәгән. Өйгә сәүдәгәр бик кайгылы әйләнеп кайткан. Эштең нисек булганын һандуғаска һөйләп биргән. Хуҗаһының һөйләгәнен ишеткәс тә һандуғас бик кайгырган. Көне буе бер нәмә лә ашамаган да, эсмәгән дә, һайрамаган да. Иртәгеһен хезмәтче ашарга сергә килтергәндә, һандуғас үлеп яткан.
Быны ишеткәс, сәүдәгәр сак иламаган. Ул һандугасын терелтү өсөн төрлөсә эшләп караган. Авызы менән һыуда сиреп караган. Кояшта ала йылыткан, ләкин бер нәмәлә ярдәм итмәгән. Һандугас үлгән. Сәүдәгәр хезмәтчесен сакырып алганда, һандугасты сыгарып ташларга кушкан. Хезмәтче һандугасты сүплеккә илтеп ташлаган. Һандугас ергә барып бәрелү менән терелгән дә, күңелле итеп хайрап, үз иленә